Үсеп таралышкан кышлар сыман, бергә җыелулар бик сирәк. Ничек кенә дөнья үзгәрмәсен, кеше булып калырга кирәк. Истә тотыйк шуны, дускайларым, гомеркәйләр безнең бер генә. Күпме генә сорап ялварсак та, кире кайтмый хатта көне дә. Элек кунакларга йөрешкәндәй хәбәрләшеп торыйк бүген дә. Телефоннар, интернетлар аша сәлам юллык әле һәркемгә. Кире кайтыр юллар булмаса да, хәтеребез бар бит югыйсә. Бабалардан калган гореф-гадәт каныбызга сеңгән минемчә. Тормыш көтүләре тизләнсә дә, бераз гына туктап хәл алыйк. Дөрес яшибезме бүген диеп, әйдәгезче дуслар, уйланыйк.